Мондагы кешеләргә татар халкы ничек кадерле, ничек авыр яши, ничек аның тормышын үзгәртергә дип сөйләп утыру миннән килмәс инде. Бу кешеләр миңа караганда бөтен күңелләре, җаннары белән үз милләтен өчен бөтен мөмкинлекләрне файдаланган кешеләр. Нәрсә әйтәсем килә? Мин инде сөйләгәнем бар, кабатлап әйтәм. Татар бер-берсенең бөеклеген аңлаган кеше түгел. Татар халкы гомергә үзенең иптәшенең талантын күрергә, аны үстерергә, аның кадерен белергә өйрәнгән халык түгел. Заман үзгәрде, беренче мәртәбә без курыкмыйча, без бөек милләт. Без беркемнән ким түгел. Без беркемнәргә ялынып, аңа буйсынып, аның көен көйләп яшәргә тиеш түгел дигән фикерне күтәреп чыктык. Һәм әйтәсем килә, шушы фикер беренче мәртәбә үз милләте белән горурлану дигән хисне тудырды. Шаккаткыч бит. Татарны бик дип әйткән Азәрбайҗан шагыйрен мыскыл иттеләр бит. Татар халкы бөек дигән. Нәрсә дигән сүз? Гомер буе әзерләнгәннәр шулай. Тәрбияләгәннәр менә ул халыкны. Сез икенче халык. Бөек милләт бер генә бу илдә. Ул рус кына, рус милләте генә. Бүтән халыкларның бөек көчләре юк дигән фикерне татарның канына, күңеленә сеңдергәннәр. Сүземне нәрсә белән тәмамлыйм? Кайчан да татар хатыны баласына, балакаем, син бит шушындый милләтнең баласы. Синең рухың, динең, яшәү рәвешең беркемнән ким түгел. Әгәр дә мине хөрмәт итсәң, яратсаң, минем телемне, динемне, рухымны тот дип әйткән булдымы? Кайда тәрбияләнде соң ул кешеләр? Кемнәр булдылар соң алар? Шуңа күрә киләчәктә менә бездән калачак буынга шушы фикерне җиткерер өчен без туарга тиеш идек. Аллага шөкер, күңелдә бер фикер калды. Кайчан кимеп барабыз, бетәбез әкренләп. Шунда да кешеләр табыла. Алар уйлыйлар. Юк, без бетмәячәкбез. Татар мәңгелек. Аның рухы мәңге калачак. Шушы сүз белән тәмамлыйм. Рөстәм әфәнде, сиңа бик зур рәхмәт. Матур мәҗлесне оештырган өчен. Әйтәсем килә инде, мин Мәскәүдә чыгышлар ясыйм бит инде. Шуңа күрә иң авыры Мәскәүдәге татарларны берләштерү. Ничек таркау булган ул халык? Ничек шулай таркау яшәгән? Хәзер дә һаман шулай. Бер-берегезне хөрмәт итәргә өйрәнегез. Бер-берегезне зурлагыз. Сезне беркем дә зурламаячак. Сезне беркем дә күтәрмәячәк. Кайчан сез бер-берегезне зурларга, бер-берегезне хөрмәтләргә өйрәнерсез, шул вакытта Мәскәү татарларының киләчәге булачак. Бик зур рәхмәт.